Selam dostlar, efirda Seylen proyekti bugün final. Sәләтле, көчле финалистларыбызның һәрберсе җиңүгә лаек. Бүген жюриде остазларыбыз Эльмира Калимуллина, Балалар, без сезне яратабыз. Илгиз Шейхразиев, Катнашучылар, бу финал. Шуңа күрә мин сезгә уңышлар телим. һәм бүгенге финалның махсус кунагы Айдар Галимов. Балалар, борчылмагыз, долкынланмагыз, үзегез булып калырга тырышыгыз. Бүген финалистлар балачак җыры бәйгесе җырларын дуэтта башкарачак. Кайсы дуэт, кайсы җырчы көчлерәк булыр? Хәзер белербез. Сәлам дуслар, мин Самир. Сәйләндә беренче тапкыр катнашканда миңа 12 яшь иде. Әйбәт сыйфат Самирның үзенә үзе ышану көчле. Bütün nota uzunluğunda, yukarısında, tüben notalarda. Сәйләннән соң мин зур концертларда чыгыш ясый башладым һәм бу миңа ошады. Мин бүген дуэтта Сәйд белән браттан алга. Әйдәле, әйдәле, әйдә басайык әле. Әйдәле, әйдәле, әйдә басайык әле. Уйнап җырлап бик көлеп күңеле шайык әле. Уйнап җырлап бик көлеп күңеле шайык әле. Каттырда иткәмдә, каттырда иткәм. Каттырда иткәмдә, каттырда иткәм. Сәйд ул чын батыр егет. Сәйләннәр, мин сезне яратам. Минем янәшәмдә минем дусларым, стиляшкаларым, мәйм егетләр. Чөнки без бер төрле киемдә киенгәнбез. Я, малайлар, егетләр, балалар, ничек настрой? Яхшы күреп торам, яхшы настройыгыз. Ә менә үз арагызда элемтәне ничек таптыгыз? Безгә дуэтта җырларга җиңел булды. Без элемтәне бик тиз таптык. Яхшы, менә сезнең сәхнәгә чыгар алдыннан нинди булса да девизыгыз бармы? Әйе, бар. Ну, я 1, 2, 3. Без булдырабыз! Воу! Печән үсте зур вакыйга авылда. Авылларда, бабайларда, малайларда булында. Мәтрүшкәле җиләкләрнең таралып хуш исләре. Хуш исләр белән үрелә кул шатлык хисләре. Мәтрүшкәле җиләкләрнең таралып хуш исләре. Хуш исләр белән үрелә кул шатлык хисләре. Бабайлар ыстылыгына күңелле караулары. Шундый да үткән иттереп шалганлык караулары. Мәтрүшкәле җиләкләрнең таралып хуш исләре. Хуш исләр белән үрелә кул шатлык хисләре. Мәтрүшкәле җиләкләрнең таралып хуш исләре. Хуш исләр белән үрелә кул шатлык хисләре. Киптерелгәч бергә пәшәне өйләре. Иң кушатлык әтиемнең булдырдың гүлләре. Мәтрүшкәле җиләкләрнең таралып хуш исләре. Хуш исләр белән үрелә кул шатлык хисләре. Мәтрүшкәле җиләкләрнең таралып хуш исләре. Хуш исләр белән үрелә кул шатлык хисләре. Мәтрүшкәле җиләкләрнең таралып хуш исләре. Хуш исләр белән үрелә кул шатлык хисләре. Мәтрүшкәле җиләкләрнең таралып хуш исләре. Хуш исләр белән үрелә кул шатлык хисләре. Хуш исләр белән үрелә кул шатлык хисләре. Хуш исләр белән үрелә кул шатлык хисләре.
Самир Камалов һәм Саид Галиуллин ашып җибәрде безнең финалыбызны. Алкышлар тагын бер тапкыр. Әлбәттә, дуэтта җырлау ул бик авыр. Әйдәгез, егетләр, безнең остазларыбызның фикерләрен тыңлап китик. Эльмира Кәлимуллина. Мин шундый рәхәтләнеп сезне тыңладым. Беренчедән, дуэт 100%-ка килеп чыкты. Вообще, молодцы, әфәрин. Бер-берегезне тыңладыгыз, ишеттегез, һәрберегез шәхес, һәрберегез үзенең тембрында, үзенең фикерендә җырга күрсәтте. Һәм шундый менә тулысынча матур номер булып килеп чыкты ул. Искиткеч, бик зур рәхмәт сезгә. Остазларыгызга рәхмәт. Ике тавышка җырладыгыз, драматургия бар, кульминация бар. Тагын нәрсә кирәк инде безгә? Менә тагын нәрсә кирәк? Сезнең сольный концертларыгыз кирәк. Әйе. Мин канәгать. Син канәгать. Бик яхшы. Менә бу дуслар, егетләребез, берсе Эльмира командасыннан, берсе Илгиз командасыннан. Илгиз, менә сиңа барысы да җиттеме? Миңа барысы да җитте. Бу безнең командаларыбызны берләштерде. Дип әйтергә дә була. Эльмир белән икебезне берләштерде. Мин монда яздым. Номер бар, ике тавыш бар, дуэт бар. Гомумән настроение, күңел, сез күңел бар дип әйтәсем килә. Монда инде биюләрегез дә булды. Кайдыр ялгышлык булды, икенчегез аны алып китте бугаймы? Теге Трек булып. Трек булып. Бу бик дөрес әйбер. Сезнең бер-берегез арагызда теге коннект бар. Бик зур рәхмәт, Айдар абый, сезнең фикерегез. Мин беренчедән тыңладым менә коллегаларның фикерләрен. Алар инде малайларын дип әйтсәң, түбәнсетеп әйтеп булмый, малайлар дип, егетләр дип әйтик, дип малайлар дип әйт. Егетләр. Алар инде егетләрнең чыгышларын айрым-айрымда күреп, белеп, фикер йөртәләрдер. Мин инде аларны дуэт формасында күрәм дә, гомер буе дуэт белән җырлап бергәннәр микән әллә булар дип уйлап куям. Шуннан егетләр, балакайларым дип әйтәсем килә. Сез мине балачагыма алып кайттыгыз. Карап куйдым да сезгә, мин балачакта шундый булдым микән, мин дә шулай чыгып җырладым микән дип шундый уй фикерләр килде. Әлбәттә, мондый киемнәр булмагандыр, мондый менә шундый курыкмыйча чыгулар без бераз икенчерәк буын балалары бит инде. Менә сез инде янып торасыз баштан ук, эмоциялар, пластика, артистизм барсы да инде тумыштан берилгән шикелле сезгә дип уйлап куйдым. Рәхмәт, молодцы. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле остазлар. Менә дуэтның сире нәрсәдә? Уңышлы дуэтның сире. Алар бу серне белә башладылар инде. Белә башладылар. Сизә башладылар. Анда да бит үзенә бер химия булырга тиеш. Аңлау, трек. Әлбәттә, дуэтта җырлаганда син бит бер-береңә соперник түгел. Син бит бер организм. Шуңа күрә музыка булыр өчен, музыканы тудыру өчен бергә булып, бер-береңне сизеп, тоеп, трек булып әлбәттә. Менә бүгенге дуэт ул менә 100%-ка әзер. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез, тагын бер кат алкышлар бүләк итик. Егетләр, бик зур рәхмәт сезгә. Шуннан да менә шундый тапшыруыбызның бик матур башы килеп чыкты. Алда да безне бик матур дуэтлар көтә. Безнең белән калыгыз. Сәлам дуслар, минем исемем Амелия Феофанова һәм мин беренче сезонның җиңүчесе. Siz qadrli yaş kızlar, siz uğransız şibet, hele kogende yıldızlar. Dan bizning qizlarımızga gelsi bek yollarına, eşleri yangıralarning bizning el jırlarında. Рәхмәт, Амелия, бик зур бу җыр өчен. Әлбәттә, сен үзеңчә башкардың, бу инде синең стиль булды, синең интерпретация дип әйтик инде. Мин бу проектта балачактан, миңа 9 яшь булды. Һәм күпме еллар үтсә дә, Сәйлән гел минем йөрәгемдә кала. Озын көйләрне җырлыйсызмы? Әйе. Җырлыйсың. Әнинде берәр күрсәтә алмыйсызмы? Күргәнче сүземе күп була, күргәчтеләр бәйләнә. Күргәнче сүземе күп була, күргәчтеләр бәйләнә.
Dağlı, dağlı, dalı bükülüp dura. Dağlı, dağlı, dalı bükülüp dura. Dağın bir kuresim gile uza kızılıp dura. Dağın bir kuresim gile uza kızılıp dura. Зур рәхмәт. Birinchi sezonning gala konsertida men Ilgiz Shayxraziyev bilan duetda jırladım. Bu yıl men onun komandasında. Yo'qqa chiqsa bir shulara bir shulara bir shulara Seylen min ol, seylen sin ol, seylen hamma biz. Yıldızlar bulurga şiratqa tizilgen biz. Biz Kamil bilen duetda, onun bilen biz birinchi sezondan. Şuna göre bir-birimizni yaxşı anlayız. Biteriydi ko'ngil yarası, tag'in shunda nishik barası. Hey, g'oshiq ozak qizini, ol keragim tuzini, qora qoshim go'zalim, o'zgalana o'zagim. Мен шыннан да рахатланып Илмира үшін қуанып отырдым. Шундай егет, шын егет, шундай искитмәлі талантлы апабызға жырлады ме? Апабыз тек отыра алмады. Бейі дулқынлана башлады. Бой демегенде тамашашыны сен яуладың деген сөз. Birinchi sezon eng sezon. Сәйләндә гомумән дуэт белән җырлау беренче тапкыр. Ничек дулкынлану хисе бармы сездә? Юк, юк. Бер-берегез белән эшләү кыен булмадымы? Ничек элемтә таптыгыз? Biz bir-birimizni күптәннән bilamiz. Hem bizning duetda bor Kamil Valiyev hem Ameliya Fiafanova. Hem biz eng matur, Иң шибәр, eng botir иң кәттә. hem eng моңлы Шуңа күрә без бу турны яндырачакбыз. Воу, җиңелрәк. Ярый, карап карарбыз. Jiri şarı şunu dizur mengilegen yılgalar tik bizde ini matur ini şeyler ağalar her kümege tuğan yak bir güne seni tuğan şirinden kaderini bilgine Dünyada kışlar jırları tanışlar Dik tuğan yağında kaderli savaşlar Her kimge tuğan Disney, Aladdin, Princess. birgene
Илгиз Шахразиев командасынан Амелия Феофанова һәм Камил Валиев дуэт килеп чыктымы? Илгиз. Минемчә дуэт килеп кенә чыкмады, ул бәреп килеп кирде. Беләсезме? Бәреп безне барыбызны да күтәреп, кайдыр күкләргә, кайдыр дөньялар буенча, елгалар, урманнар, илләр, елмая торган, ул илләрдә яши торган, елмая торган кешеләр янына безне алып килеп, беләсезме, монда тынычлык, мәхәббәт, нидер бер матур хисләр булды. Икегезнең тавышыгыз бер килгән. Кара әле Камил, синең тавышың бигрәк теге егетләрский булып киткән, беләсеңме? Амелия янында ул ничек хәзер шундый егет. Дөрес. Амелия юл бирде Камилгә, Камил юл бирде Амелияга. Сез бер-берегезне менә шулай итеп бер-берегезне күтәреп, өскә менеп, бик матур бер күренеш булды бу. Миңа бик нык ошады. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Илгиз. Миңа калса, бу теге Шаян ТВ каналы мультфильмының бер саундтреги булып чыкты. Әйдәгез, әйтеп үтик, Лилия Тагировага һәм Гөлүсә Батталовага зур итеп рәхмәт бу җыр өчен. Рәхмәт. Миңа калса инде бу чын дуэт, чөнки беренче сезоннан алар бергә бәлки чыгыш ясаганнарыгыз бармы бергә? Юк. Әмма инде беренче сезонда катнашып, инде дус, бер-берсен беләләр. Эльмира, синең фикерең нинди? Миңа шундый ошады. Беләсезме, мин прямо шундый хисләнеп, моңланып аларга карадым. Мин үзем яздым монда комментарий. Дисней дип. Сез теге Аладдин принцесса кебек чыктыгыз. Һәм сезгә бик зур рәхмәт. Шундый музыканы безгә югары дәрәҗәдә тәкъдим итүегез өчен. Һәм мин аны менә бөтен тәнем белән, бөтен күңелем белән кабул иттем. Һәм сезнең белән шундый теге ковер самолетта очырга да теләр идем. Минем үземнең бар ковер самолет. Шуңа күрә сез үзегезнең ковер самолетыгызда, мин үземнең. Бик зур рәхмәт шундый тылсымлы мизгелләр өчен. Дуэт искиткеч. Беләсезме, Камил Иратның менә шундый мощный энергетикасы булып ачылды. Амелия шундый тыйнак кына, әмма дә ләкин шундый тоже көчле җир әни, Хава, Камил ул шундый ут һәм терәк. Сез бөтен дөнья булдыгыз. Сездә җирдә, сездә суда, һавада һәм шундый көчле ут та булды. Һәм шамасында белдегез. Искиткеч. Эльмира, бик зур рәхмәт сиңа, Айдар абый. Сезгә, сез ковер самолетта очтыгызмы бу җирдә? Менә мин әле шунда самолет шул коверның өстендә утырган кебек торам. Эльмира кырында һәр вакыт шулай. Рәхмәт. Шундый мин өстәргә нәрсә, бер нәрсә дә калмады, шундый матур итеп анализ ясадылар. Мин беренчедән теге балалар конкурсына чакырганнар мине. Моны коллегалар. Мин бик үземне каядыр башка конкурста утырган кебек хис иттем. Менә Амелия ул моң дип мин язып куйдым, моң чишмәсе. Рәхмәт, Амелия. Камилне бит мин бала чагыннан беләм. Шатландым, аның тавышы яхшы итеп, матур итеп үзгәргән. Ул бит шулай бик мөһим әйбер. Аллага шөкер. Шуңа күрә бүген бөтенләй икенче Камил басып тора. Һәм ул Амелия кырында аны яклаучы, Амелия аны тулыландыручы һәм бер матур дуэт, бик искиткеч матур дуэт килеп чыкты. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, Амелия, Камил, озатабыз сезне. Достар, бу сезоннар ярышы, бу сәйлән проекты исегезгә төшерәм. Бүген финалистларыбыз балачак җыры бәйгесе җырларын башкарам. Без дәвам итәбез һәм киләсе дуэтны чакырабыз. Беренче тапкыр сәйләндә катнашканда миңа 12 яшь иде. Мин 4-нче сезонда катнаштым. Безнең байлык каралдан иген үскән киң кырлар. Без бием икән биесен, без җырламый икән җырлар. Без бием икән биесен, без җырламый икән җырлар. Бибез биебез яраткан киң якты көннәр. Тавышың яңгырап тора.
шишмә кебек шелтери тавышың, биеп тә алдың. Әле миңа ашады син сүзләрен әйткәндә, тә дип җибәрдең, менә теге үзебезчә татарча. Инде хәзер миңа 14 яшь һәм мин яңа кешеләр белән Сәйләннең 6-нчы сезонында катнашырга килдем. Минем өчен танылган артистлар белән күрешү һәм танышу үзе бер бәхет. Инде Сәйлән фестивалендә шул ук танылган артистлар синең җырлавыңны тыңлыйлар һәм сиңа киңәшләр бирәләр. Бу миңа бик ошады һәм бу минем исемдә калачак. Илназ, искиткеч чыгышың, нәрсә җырлаганыңны беләсең. Бик зур рәхмәт, Илназ. Рәхмәт Бик зур Елсын. рәхмәт, Эльмира. Мин бүген Асыл Хуҗина Асыл Яр белән бергә дуэтта җырлыйм. Бу минем өчен Сәйлән фестивалендә беренче тәҗрибәм. Асыл Яр белән бергә җырлавыма мин бик шат. Без Асыл Яр белән һаман язышабыз, бергә җырларга әзерләнәбез һәм безнең дуэт иң яхшы булыр. Мин Сәйләндә 4-нче сезонда катнаштым. Миңа анда 12 яшь иде. Сәйлән минем өчен ул бик югары этап. Ул миңа зур тәҗрибә һәм дусларым бирде. Дуслар җыелган җирдә рәхәт һәм күңелле. Тамчылар, тамчылар, әйтегезче тамчылар, ниде язгы кичләрдә яшь йөрәкләр ярсыйлар. Беләсезме, мондай киңәшләрне җырчылар күзенә карап бирәләр. Бер тигезлектә, бер диапазонда балык кебек үзеңне сиздең, шундый рәхәт итеп үзеңне йөздең дип әйтеме үзең. Без Илназ белән 4-нче сезоннан бергә. Миңа Илназ белән җырларга рәхәт. Илназ бик ачык һәм ул шаян. Мин Илназ белән чыгышымны бик көтәм. Шәп булыр. Асыл Яр, сәлам. Исәнсез, Илназ абый. Ничек хәлләр, ничек настрой, Илназ? Шәп, настрой вообще шәп. Сез гомумән дуэтта беренче тапкыр җырлыйсызмы? Элемтәне ничек таптыгыз? Асыл Яр белән без беренче тапкыр җырлыйбыз дуэтта. Элемтәне без бик тиз таптык. Без Асыл Яр белән инде берничә ел таныш. Һәм без һаман язышып торабыз. Шуңа күрә җырларга безгә бик рәхәт, җиңел һәм безнең дуэт иң яхшы булыр. Мин кушылам. О, сүз әйтте карагыз әле. Комментарийлар точно кирәк, Асыл Яр, матур яр дип язырга. Бидемнең кояш уятты сөеп, бүген бит синең туган көнең диеп, зур өстем диеп ноктый әтием, өметем диеп назлы әнием. Туган көннәрнең тылсым сере бар, көн буе мине барда котлыйлар, котлаган кебек тамчы гөлемдә, җыр бүләк итәм гөлләр телендә. Туган көндә бәйрәм ямгә тернә, туган көнник елга шул бер генә. Туган көндә дөнья нурга күмелә, туган көн бигрәк якын күңелгә. Туган көндә бәйрәм ямгә тернә, туган көнник елга шул бер генә.
şatlıq quvanaşlara Büləklər belən kildi dostlarım Tuğan günümdə şadlan söyünşü Jır biyu belən dolsun öyüşü Туған күннәрнең тылсым сере бар Көн буе мине барда котлыйлар Котлаган кебек тамчы гөлемдә Җир бүләк итеп гөлләр телендә Туған көндә дөнья нурга күмелә Туған көн безгә шатлык китерә Туған көндә бәйрәм ямгы төренә Туған көн ник елга шул бер генә Туған көндә дөнья нурга күмелә Туған көн бигрәк якын күңелгә Туған көндә бәйрәм ямгы төренә Туған көн ник елга шул бер генә Туған көндә бәйрәм ямгы төренә Туған көн ник елга шул бер генә Эльмира Калимулина, команда Сельназ Харисов, Асыл Ярасыл Хужина, Луиза Батыр Булгарира, Мисаймат ижад иткән туган көн безгә шатлык китерә җыры. Айдар абый, сезгә бу җыр шатлык китердеме? Ну, дөрес әйткәндә, җыр дөрес сайланган, туган көн турындагы җырларны безнең халык бик ярата. Атмосфераны бирә алдылар, Аллаһка шөкер. Менә, мәсәлән, мин туган көнемдә бу җыр яңгыраса, мин бик шат буларым, бик бәхетле буларым. 23 февраль. Мәсәлән, мин бу җырны хәтта яңа елда да башларым. Яңа елга ничектер туры килә ул. Яңа ел безгә шатлык китерә. Точно. Һәрбер кешенең бит яңа елы инде туган көн. Шуңа күрә. Менә мин- Менә шулай молодцы, рәхмәт, ышандырдыгыз. Нәрсә дип әйтәм тагын? Атмосферны. Рәхмәт. Эльмира, нәрсә әйтергә Мин телисең? аңладым. Нәрсәне? Нәрсәдә минем Кайсы проектта утырганымны? әйе. Ниһаят. Мин беләсең нәрсә яздым? Көй сүзләре белән бер-берсенә килешми. Монда сезнең гаеп юк. Хәзер әйтәм. Мин авторларны бик әйбәт беләм, мин аларны хөрмәт итәм, һәм аларны бик яратам. Әмма дә ләкин минем ниндидер шик уянды. Диссонанс. Шик туды. Диссонанс, теге когнитивный диссонанс әйтәләр бе? Менә син әйттең бит, Айдар. Менә яңа ел турында әгәр дә алар җырласалар, мин бу җырга ышаныр идем. Ә монда как будто бу туган көн үзе бер бәйрәм, көй үзе бер дөньяда яши, нишәптер менә бер-берсенә Бу кереп бит катнашучыларга кагылмый берничә. Юк, катнашучылар, беләсезме? Просто музыканың һәрбер җырның бар үзенең шифр. Нәрсә ул әйтергә тели. Дөньяда нинди максатлар, нинди хисләр тудырырга тиеш. Һәм балалар, алар сүзләрен дә әйбәт беләләр. Нәрсә әйткәннәрен дә беләләр. Җырлыйлар да бик матур. Әмма дә ләкин менә көйнең икенче төрле масштаб. Гафу итегез. Сез молодцы. Вокал ягыннан ничек? Ну, беләсеңме, алар бит бер-берсенә теге төймә кебек, сәйлән кебек тоташалар. Шуңа күрә вокал монда миңа калса барысы да как будто бы аерым иде. Аерым иде тавышлары, аерым иде сүзләре, аерым иде көйе, һәм менә шундый берләштерү булмады. Әмма дә ләкин сезнең дуэт хисегез бик матур иде. Бер-берегезне күреп, сизеп, бер-берегезгә терәк булдыгыз сез. Әйе. Бик зур рәхмәт, Эльмира. Илгиз. Рәхмәт. Син инде фикердә. Хорошо. Миңа ошады. Эльмира апагыз белән килешергә дә мөмкинмен, килешмәскә дә мөмкинмен. Монда сез икегез дә шәшрәп торасыз, ялтырап торасыз. Күзләрегез
янып тора, җемелдәп тора, беләсезме? Менә бусы иң мөһиме, сез ноталарга дөрестләгәнсез. Әзрәк кенә миңа калса шут кенә музыка катырак булды һәм сезгә аскы ноталарда әзрәк кенә уңайсыз булды. Но монда техник ягыннан ярарыймы? Аскы ноталарда бик давить итмәдегез. Ни булды? Терциялар булды. Ну, менә бит двухголосияларны сез матур алып бардыгыз, биедегез, бер генә урында оныттыгыз менә бу хотларны, әйме? Ярар. Ну, бусы була инде, ярар инде. Җегетләр шунда оныта торган вакыт ниләр инде алар. Әйме? Тем более шоллар, привет, мин монда. Тагын әйтәсем килә, мин шушы номерны тагын да ямьләр идем нәрсә белән, менә бу движениены кушымта вакытында сез эшләсәгез. Чөнки әзрәк кенә теге менә мәсәлән, хәтерисезме, Зөләйлә, мәсәлән, төркемәйме, аларның движениелары булай иде менә. Сез әгәр дә шул идеяны алган булсагыз, имештер дуэт түгел, менә Асылъяр һәм Илназ түгел, менә бер команда сез, группа, әйме? Һәм сез туган тиндә тире. Ул вакытта сезнең теге тагын да тулырак бер образ булыр иде миңа кабул итер өчен. Бу минем генә фикерләр. Егез абыгыз теләсәң сөйләйм инде ул, бик күп тыңламагыз аны, яме? Игътибар итмәгез. Шул, былай миңа ошады, рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт узатабыз сезне ял итәргә, нәтиҗәләрне көтәргә. Дуслар, без дәвам итәбез тапшыруыбызның соңгы җыры һәм соңгы дуэты. Сәлам, минем исмем Зәлинә, мин 5-нче сезоннан, Сәйләндә инде мин 3-нче ел катнашам. Беренче тапкыр мин Сәйләндә 11 яшемдә катнаштым һәм кызганычка каршы ярым финалдан төшеп калдым. Икенче тапкыр миңа 12 яшь иде. Яфракларга саянышып, кошлар моңлы көй суза. Өстәге ноталарыгыз бик чиста, мелизмнарыгыз бик матур, ләкин астагы ноталар белән эшләргә кирәк. Хәзер инде миңа 13 яшь һәм мин сезоннар ярышында финалда. Беләсезме, бу фестиваль нәрсә белән истә калачак? Тренировкада мин җәрәхәтләндем. Хәтта әнием миңа бу икенче турда катнашмаска диде. Чөнки миңа җырларга авыр иде. Ләкин мин алга барырга булдым һәм мин финалда. Бүген мин дуэтта Рөстәм белән җырлыйм. Ул минем өчен бик зур тәҗрибә. Һәм мин шул көнгә бик әзерләндем. Безнең дуэт искиткеч булыр. Сәйләннәр, мин сезгә уңышлар телим. Сәлам дуслар, минем исмем Рөстәм Хәсәенов, һәм мин Сәйләндә катнашканда миңа 12 яшь иде. Татар җырлары буенча иң беренче адымнарымны Сәйлән проектында ясадым. Эх, дусларым, дус ишләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгызы башым нишләремен? Сез дуслардан аерылсам, ялгызы башым нишләремен? Элегрәк мин татар җырларын җырламадым, урыс, француз, инглиз, итальян җырларын гына башкара идем. Инде Сәйлән проекттан соң мин инде күбрәк татар җырларын башкара башладым. Мин Сәйлән проектында бик күп әйбәт дуслар таптым. Мин Сәйлән проектына килгәч, Шаян ТВ минем икенче өем булды дип әйтә алам инде.
Дуэт белән мин беренче тапкыр катнашмыйм. Ләкин мин бу дуэтны бик әйбәт дуэт була дип уйлыйм. Чөнки анда Зәлинә Шакирова белән Рөстәм Хөсәенов җырлый. Зәлинә әйбәт, талантлы, Сейчас какие там еще есть слова. Зәлинә ул бик сәләтле һәм шын профессионал. Шуңа күрә мин аның белән дуэтта җырларга 1 грамм да курыкмыйм. Без 4нче сезоныбызны иң көчле дип уйладык. Һәм инде шулай да булып чыкты, чөнки безнең сезоннар ярышында 4нче сезоннан 4 кеше үтте. Сезнең каршыгызда йылдыз дуэты булырга мөмкин иде. Әмма дә ләкин алар аерымча чыгыш ясыйлар. Ләкин шулай да Сәйлән аларны берләштерде һәм алар дуэт җырлыйлар. Әйм Рөстәм. Рөстәм, ничек синең Зәлинә белән настрой элемтә ничек арагызда? Бик әйбәт, Аллага шөкер. Настрой шәп. Бер-берегез белән эшләү кыен булмадымы? Элемтәне ничек таптыгыз? Бер-беребез белән эшләү бер дә кыен булмады. Элемтәне без бик тиз таптык, чөнки без аның белән бик күп репетициялар ясадык. Зәлинә, син ничек? Илмира апа мастер-класста безгә кафега барырга әйтте, һәм без аны тыңлап кафега бардык. Менә бит дуслар, кыз белән егет арасында элемтә табырга телисез икән, кафега барыгыз. Җир йөзендә күп милләтләр, һәр милләтнең үстәле. Мин татармын язмышыма, шуның өчен рәхмәтле. Туган телем, туган җирем, Татарстан бит минем. Горурлыгым чиктән ашып, шатлыкка тула күңелем. Туган телем, туган җирем, Татарстан бит минем. Горурлыгым чиктән ашып, шатлыкка тула күңелем. Татар телем, ана телем, газизләрнең газизе. Һәр кайда да мактап сине, зәңгәр күккә тиләдем. Туган телем, туган җирем, Татарстан бит минем. Горурлыгым чиктән ашып, шатлыкка тула күңелем. Туган телем, туган җирем, Татарстан бит минем. Горурлыгым чиктән ашып, шатлыкка тула күңелем. Шундый матур. Менә монда вообще барысы да туры килгән. Гармония, гармония. Тарихы бай милләтемнең, күп сынаулар үткән ул. Бирешмичә көрәшләрдә, телне саклап килгән ул. Туган җирем, туган телем, мәңге-мәңге яшәсин. Татар булып туган һәркем горурланып яшәсен. Туган җирем, туган телем, мәңге-мәңге яшәсин. Татар булып туган һәркем горурланып яшәсен. Татар булып туган һәркем горурланып яшәсен. Татар булып туган һәркем горурланып яшәсен. Милләтем татар минем. Браво! Эльмира Калимуллина командасы, Зәлинә, Рөстәм. Сиңа ошады инде, Эльмира. Менә синең репертуарында да Татарстан турында җыр бар. Миңа калса шуның өчен әлеге җырны сайладыгыз сез. Безнең дуэт белән ничек сиңа бүгенге башкару? Ой, мин конкурста утырганымны оныттым да, бөтен дөньямны оныттым мин. Сез сәхнәгә чыкканда, беренчедә сез шундый матур, вообще искиткеч. Менә бу җыр сезне яңа
ниндидер юнәлештә, яңа яңгырашта күрсәтте. Шуңа күрә кайбер вакытта мин прям күзләрем чыга башлады, мен әйтәм, сез җырлыйсызмы, юкмы? Вообще искиткеч мәгънәсен аңлап, шундый тирән иттереп, күңелгә кирдегез сез, кастаны чыкты. Менә бу номерда номер түгел. Бу ниндидер бик мөгъҗиза. Бу мөгъҗиза. Бу мөгъҗиза өчен сезгә бик зур рәхмәт һәм авторларга бик зур рәхмәт. Җыр сезгә бик килешә, бер-берегезне сиздегез. Минем өчен бу җыр шундый. Бу да концертның финалы. Әйе. Хор. Әйе, масштаб шундый. Масштаб, әйе. Масштаб, бик масштаблы җыр. Һәм сезнең энергия, сезнең энергетика, сезнең тавышыгыз менә шундый ук масштаблы. Искиткеч. Бик зур рәхмәт. Айдар абый, гафу итегез, сез Башкортстаннан, без монда Татарстан турында, туган ягыбыз турында җырлыйбыз. Монда ул алай яңгырамый. Ул бит Башкортстанмы, Татарстанмы, чит илме, бу гомумән масштаблы ниндидер җыр, тирән җыр, тарихи җыр, әллә кайларга алып китә ул. Һәм ул алып китә тарихка шул вакытта киләчәккә дә өнди. Менә шуңа шатландым нык итеп. Беләсезме, иң башта костюмнарыгызга игътибар иттем. Шул хәтле гармония. Шуннан шул костюмнар икегез дә туры киләсез ансы бер. Шул костюмнар шул хәтле җырга туры килделәр. Шуңа менә бер организм булып. Шуннан бер ягын әйтәм, бик килеште бу җыр сезгә. Еш кына ниндер патриотик җырларны, ниндер милләт турындагы җырларны балаларга кушалар да, алар җырлыйлар кызык өчен, кул чабалар, нитә. Монда юк, бу җыр сезгә бик килеште. Бик урынлы булды һәм сездән яңгырау ул тагын да көчәйтте бу җырның мәгънәсен. Һәм бу җыр йөрәкләргә үтеп кирде. Рәхмәт сезгә шунысы өчен. Менә 4 дуэт карадым әле, бит. 4-се 4 төрле, берсе дә кабатланмый. Барысы да көчле, барысы да үзенчәлекле. Менә бу дуэтны бигрәк тә аерып әйтер идем. Гафу итсеннәр, аерыбрак, чөнки бу бик җитди булды. Бик җитди, бик тирән булды. Мин бик теләр идем бу дуэтларның дәвам ителүен, кызганча каршы шушы урында тукталып калса бик кыен булачак инде миңа. Сезгә бик рәхмәт балакайлар, рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Айдар абый, рәхмәт. Илгиз, син инде фикердә. Мин коллегаларым белән килешәм. Гомумән алганда, менә мин монда язып куйдым, сез менә образ итеп алганда, теге сүрәтләрне алганда, Рөстәм шын мәгънәсендә татар егете булды, рәсме, милләтебезнең татар ираты булды. Сәлинә безнең татар халкыбызның теге хатын-кыз бер образын алдаймы? И монда теге сез берегез егет, берегез кыз булуына карамастан арагызда теге мәхәббәт хисләре дә булмады. Монда илебезгә булган мәхәббәт хисе булды. Һәм безнең илебезгә, җиребезгә, һәм безнең, менә мин даже уйлап куйдым, әйтәм, любой берәр концертмы или берәр ачылыш, ябылыш, нинде менә бу номерны чыгарып бастырсаң, курыкмыйча безнең республикабызның кунаклары, илебезнең кунаклары менә ша карап, нинди матур итеп башкара. Әле миңа ошады сезнең дикциялар ошады. Монда сезнең укытышларыгыз бик яхшы эшләгән. Андый җырларны булай итеп җырларга ярамый. Менә туган җирем дип маба дип әйме. Ну монда Рөстәм өстендә булды. Сәлинә өстендә хатын-кызның йомшаклыгы, менә ул ничектер Рөстәм артында басып тора беләс. Ой, мин хәзер яртысага сөйләргә мөмкинме? Миңа бик нык ошады. Рәхмәт, җегетләр, кызлар. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт узатабыз сезне ял итәргә. Бик зур рәхмәт, шуннан да бик күркәм дуэт, бик матур җыр Татарстан турында, туган илебез, милләтебез турында. Дуслар, бүген финал. Көчле финал, кабатланмас финал. Хәзер Сәйлән фестиваленең җиңүчеләрен, Гран-при иясен белер вакыт җитте. Дуслар, Сәйлән фестиваленең җиңүчеләре: Рөстәм Хусаинов, Казан; Зәлинә Шакирова, Яр Чаллы шәһәре; Сәид Галиуллин, Казан шәһәре;
Сәйтнең бүләген без абыйсы Әмиргә тапшырабыз. Сәйт әлеге вакытта Мәскәүдә «Голос» проектында катнаша, аңа зур уңышлар теләп калабыз. Безнең финалистыбыз Самир Камалов Чистай. Асыл яр, Асыл Хуҗина Әлмәт шәһәре. Илназ Харисов Яршалы. Безнең финалистыбыз Камил Вәлиев Буа. Сәйлән 24 сезоннар ярышының Гран-при иясе Амелия Феофанова Биектау. Дуслар, бу бик көчле сезон булды. Безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сәйләннәр, сез афәрин. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Минем йөрәгемнән чыга кайнар бит әкемнәр күрсә бәлки әйләр абау дип дәрт елгалар булып ага шылап та мин сәйләннәрнең берсе эзләп тап минем җырымны әйдән дәвам ит безнең күзләр янып тора бу шәп бит монда яңа буын килә сез күрдегезме зур сәхнәләрдән ишетерсез исемемне Минем тавышым шын җыршыныкка иш Безне караушы сәлам хәерле кич Җырмаңа күмәбез әйләнә тирәнне Һәммә бездә көтеп ала сәйләнне Яңа җырдар төшерәбез кызган табадан Ышанмасаң әйләндереп тыңла яңадан Безнең сәхнәгә дә әллә килә яңа кан Яңа сулыш без барыбыз да шаяннан Сәйлән мин ул сәйлән син ул сәйлән һәммәбез Йолдызлар булырга чиратка төзелгән без Мин үзем генә түгел чынанда меңләгәнбез Балкып яшәргә без лаеклы дип әйтәбез Минем йөрәгемнән чыга кайнар бит әкемнәр күрсә бәлки әйтер абау дип дәрт елгалар булып ага Шулап та мин сәйләннәрнең берсе эзләп тап минем җырымны әйдә Дәвам ит безнең күзләр янып тора Бу шәп бит монда яңа буын килә сез күрдегезме зур сәхнәләрдән ишетерсез исемемне Җырга моңга без күмәбез бу җиһанны Җыр дөньясы сиңа да илһам бирәме? Мин иҗатта янам сине дә көйдерәм акры Бу юлымның беләм булмас ахыры Без идек сәйләнәдек сибелдек Татар егет кызларының асылары без идек Безне ишет, безне күр, безне кебек була күр Әйдә бер дулкында булыйк безнең белән бергә көр Хыялымны ачык күрәм, мин аңа барам Йөрәктәге бу утны син сүндереп кара Син бар, мин бар, димәк җыр булыр Безнең татарның күңле һәр шәһәр булыр Минем йөрәгемнән чыга кайнар бит әкемнәрне күрсә бәлки әйтер абау дип дәрт елгалар булып ага Шулап та мин сәйләнәрнең берсе эзләп тап минем җырымны әйдә Дәвам ит безнең күзләр янып тора Бу шәп бит монда яңа буын килә сез күрдегезме зур сәхнәләрдән ишетерсез исемемне Ышандыңмы җырыбыз Безгә рәхим итегез Рәхим итегез Бергә дуслар булырбыз Ничек сезгә